Барлығы $68. Ғафу итегіз, тортны кире берсем була мı? Әйе, әлбәттә. Алайын инде тортны зинһар, башка бүтән бер сорамыйм. Икенче юлы, яме? Мөмкинлек булганда. Соңгы тапкыр шулай дигән идең инде. Alarmını almayayım mı? Aysa özüm alalım. Selam. Bu sana. Юк, biz моны кабул итә алмыйбыз. İtek eşi. Әни хөрмәттән сез безгә бу тортны сатып алдыгыз. Білесізме, миңа 7 яш болғанда, миңа дәнинен торты аласы келген еді. Әни, монысын алыйк әле. Ләкин безнең акча җитмәде. Бәлки бүтәнен алырбыз. Минем туган көн бит бүген. Зинһар, үземә торт сыйласам буламы? Гафу ит инде. Аннан bir абзый минем аны моңа каршы очратканым юк иде. Менә, ал әле бу тортны. Туган көнең белән. Мин аның исемен дә белмәдем. Яхшылап рәхмәт дә әйтә алмадым. Тик мин аны бер кайчан да онытмыйм. Рәхмәт сезгә. Юк, сезгә рәхмәт. Номерыгызны алырга мөмкинме? Акча булгач, шундук кире кайтарырмын. Бер эшләргә сүз бирәсеңме миңа? Көннәрдән бер көнне берәр кешегә ярдәм итә алсаң, эшләрсеңме шуны? Бабай! Синең туган көнеңә бу тортны мин сайладым. Бу мин яратканы булган бит. Рәхмәт. Әйдә шәмнәрдә куябыз. Йә, әкрен. Акчаны әрәм итәсе дип әйтә инде. Дөресен генә әйткәндә, безгә аны бер яхшы кеше сатып алды. Ул миңа бу язуны бирде. Адресыгызны языгызчы, соңрак акчаны кайтарырмын мин сезгә. Кешеләргә эшләгән яхшылыгың үзеңә кире әйләнеп кайтыр. Рәхмәт.